Эфирда Саба Дулкыннары телевидениесі хәерле кеш, исәнмесез. Атна информацион программасының бүгінгі шығарылышында урын алачак яңалыклар белән таныштырырбыз. Ә хәзер кайберләре турында кыскача. 12 октябрьдә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Узган атна ахырында Сабада һәм Шәмәрдәндә күпләр көтеп алган ярминкәләр гөрләде. Саба һәм Теләче районнарыннан махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм озатылды. 12 октябрьдә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләячәк. Ил табынын баетуда игенчеләребезнең дә, терлекчеләребезнең дә тырышлыгы зур. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә ел дәвамында барган эшләргә нәтиҗәләр турында район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Шәйхулла улы Хәсәншиннан белештек. Аның чыгышын сезгә дә тәкъдим итәбез. Елгысы ел авыл хуҗалыгы игенчелек тармагы буенча иң уңай елларның берсе булып тарихка кирип калыр инде. Чөнки явым-төшемнәрдә мул булды, табигать шартлары тулаймалыгында уңай булды. Игенчелек тармагы өчен, игенчелек тармагы белән безнең терлекчелек бәйле, чөнки район терлекчелек районы төп мәйданнардан без терлек азык үстерәбез һәм бер төрле культуралар үстерәбез. Шуңа күрә инде бу һөнәри бәйрәмебезне без әйтә алабыз. Игенчеләребезнең, терлекчеләребезнең зур хезмәт уңышлары белән киләләр. Игенчелек тармагына килгәндә, игенчелек быелгы елда без районда 1 гектардан 38 центнердан артык уңыш җыйнап алдык. Бер төрле культуралардан терлек азык культуралары 40 центнердан артык бүгенге көндә азык берәмлеге әзерләнде. Һәм без терлекчелек культураларына игенне исәпкә алып, азык берәмлегенә әйләндереп исәпләгәндә 40 центнердан артык безнең азык берәмлеге 1 гектарга туры килә. Бу иң уңышлы елларның берсе дип әйтергә була бу саннар буенча. Инде аерым хуҗалыкларга килгәндә, чыннан да безнең 50 центнердан югары уңыш үстереп алды Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы. Ул иң югары күрсәткеч бүгенге көндә. Инде яңадан да 40 центнердан югары уңыш үстергән хуҗалыклар безнең Нырта хуҗалыгы, Игенче хуҗалыгы, Саба җәмгыяте, аларда да шулай чагыштырмача районның уртача күрсәткеченнән югарырак уңышлар җыйнап алынды бүгенге көндә. Яңалыклар инде һәрвакыт бар. Безнең җитәкчеләр, белгечләр һәрвакыт эзләнүдә, ниндидер отышлырак культураны үстерү буенча омтылыш куялар, төрле препаратларны сынау буенча, төрле яңарак сортларны үстерү буенча, алар инде һәрвакытта да сүздә юк саналган, алдынгы хуҗалыклар эш тәҗрибәсен кулланып, я булмаса республика, Россия күләмендә, чит ил күләмендә безнең андый үрнәкләрне алып үзебездә эшләп карый алабыз. Бу уңайдан инде билгеләп үтәргә кирәк. Әйтик, Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы быел беренче тапкыр көнбагыш игеп карады. Чагыштырмача уңышлары югары күренә. ПМК җәмгыяте безнең елның-елында кукурузын үстерү буенча яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Чөнки ул югары уңыш бирә торган сортлар белән, гибридлар белән эшли, һәм инде технологияларны югары дәрәҗәдә үтиләр. Шул сәбәпле инде аларның менә бүгенге көндә әзерләнгән терлек азыгына икән чылысларының крахмалы дип әйтгәндә бик югары дәрәҗәдә ул иң яхшы күрсәткеч аларның бүгенге көндә. Терлекчелектә безнең тоторыклык саклана, ит сөт җитештерүдә һәм инде үсеш тәэминендә елның-елында күпмедер дәрәҗәдә монда инде зур үзгәрешләр ясау авыр, чөнки мал белән бәйле бөтенесе дә елның 365 көндә дә тигез хезмәт куярга кирәк, игенчелек тармагы шикелле генә түгел. Инде зур күрсәткеч бит инде район буенча без 10 килограммнан артык бер чирдән сөт савып алабыз быелгы елда да. Тәүлеклек үсешләр югары, дуңгышлык тармагында да, мөгезлек тармакта да монда инде бу безнең төп акча керемен тәэминдә торган тармак бүгенге көндә. Күпмедер быелгы елда сөт бәяләре тотрыклы торды. Шул исәпкә безнең акча кереме хуҗалыкларда хезмәт акыру хакларын арттыру буенча нәтиҗәле эш алып баралар. Бүгенге көндә инде уртача район буенча 18% хезмәт акыру арттыруга ирешә алдык. Әмма ләкин бу шик түгел. Аерым хуҗалыкларда менә шу җитештерү белән бәйле беренче чиратта сүздә юк. Хезмәт хакы ул безгә мөмкинлек бирә. Менә шу терлекчелек продукцияларына сорау бар. Бәяләр чагыштырмача бәяләрдә күпмедер артты. Шул исәпкә инде без хуҗалыкларның финанс мөмкинлекләрен арттырабыз. Кадрлар мәсьәләсе ул төп мәсьәләләрнең берсе бүгенге көндә, чөнки бөтен тармакларда ул проблема бар. Авыл хуҗалыгы инде ул һәрвакытта да күпмедер безнең эшче кешеләр җитмәде. Аның хәл итү юллары һәрвакытта бар. Базан беренче чиратта хезмәтне
zorrak derecede intensiflaştırıp irişebez. Әзірек кіші шейтірған, әйтек, зор юғарлы тракторлар сатып алу мүмкінді сатып алабыз екен, 500-400 егерлік күшілі тракторны, ол енді біздің ғади ымтызы тракторларын, 3-4 тракторын алмаштырған мүмкінлік бір әжішірушәнік білән. Демек, мұнда енді шул трактор білән біз тәулікке бұй ешләп, ике механизатор білән. Ике механизаторны іштен бүтән ішке көшер алабыз, я болса бүтән техникаға. Бұсы бір юлы. Икеншісі енді команда шул іш сағатларын арттырып, тәуліктері дәуімінде эшләү, жиштірушән агрегатлар сатып алу, һәм енді шулай ук, сүздә юк, кешеләр алар күпмедер безнең алышына, кемдер лайыклы ялга китә, әзме күпме булса да яшьләр килә, алар бар, югары уку йортларыннан белгечләр кайта, алар елда күпмедер була безнең шулай ук, бар безнең килешү нигезендә укучы студентларыбыз шактый, агара колледж белән без нәтиҗәле эшлибез, андагы кадрлар белән, һәм инде менә быелгы елда яңа юл инде ул агара класслар булдырылып, районда 5 агара класс булдырылды. Бу республикада иң зур сан агара класслар саны буенча. Ул агара классларда инде без яшьтәнрәк балаларны түбәнрәк класстан шушы юнәлештә авыл хуҗалыгының төрле тармаклары буенча, монда тармаклар бик күп. Теге авыл хуҗалыгы дип күз алдына китермәскә кирәк. Сөт итештерү генә, ялмаса тракторда эшләү генә, монда инде бөтен төр юнәлешләр дә бар. Хәзерге заман таләпләренә туры килеп торган белгечләр турында сүз алып барыла. Менә шушы белгечләрне без яшьтән әзерли алабыз икән, менә хөкүмәтнең күпмедер ярдәме булды. Шул исәпкә инде без кадрларны тулыландырырга тиеш булабыз. Без иң алдынгыларны алып барырга тырышабыз инде бу рейс менән очрашуга республиканың бәйрәменә. Мөхәммәд Зөбәр журналистның инде эш тәҗрибәсе бик зур, озак еллар дәвамында эшли, аның күрсәткече дә югары, игенчелектә дә, терлекчелектә дә ул безнең районда беренче маяк. Шуңа күрә без лайыклы бүләген алды ул. Бик зур рәхмәт республика җитәкчелегенә күргәч. Инде калган безнең шакырлыган барган иптәшләр дә барсы да үз хезмәтләренең алдынгылары, быелгы елда эш күрсәткечләре буенча. Әмма ләкин безнең анда 11 кеше генә чакырылды, чөнки республикадан квота шулай дип әйтелгәнде. Шулай булгач инде без бик күп безнең алдынгы механизаторларыбыз, терлекчеләребез эш нәтиҗәләре буенча без аларны үзебезнең районда узачак йомаклау, игенчелек тармагында безнең район хакимиятенең ярыш шартлары бар. Шуңа йомак ясап, һәм инде үзебезнең профессиональ һөнәри бәйрәмне районыбызда аерым бер көндә билгеләп үтәчәкбез. Бу инде беренче чиратта бәйле, безнең кырышлары ничек итеп уңышлы кайсы көндәрдә тәмамлап бетерәбез. Шуларга йомак ясаганнан соң инде районыбызда да традицион без район хакимияте башлыгы белән берлектә шушы чараны күз алдына тотабыз. Безнең районыбызда авыл хуҗалыгы тармагында 2000-нән артык хезмәткәр эшли. Аларның бөтенсендә эшләре мактауга лаек. Бүгенге көндә, бүгенге бәйрәм уңаеннан мин аларга эшләрендә зур уңышлар телим. Исәнлек, саулык, гаиләләрендә иминлек һәм алга таба исән-сау булып, бар үзебезгә тапшырылган эшләрне намуслы башкарып, алга таба да эшләребезне уңышлы башкарырга. Хезмәтләр өчен аларга бик зур рәхмәт, ветераннарыбызга бик зур рәхмәт. Алар безнең барлык эшләребезне күзәтеп, хәбәрләшеп торалар. Шуңа инде, шуңа күрә дә безнең бу һөнәри бәйрәм бөтен районыбыз белән без аны уңышлы гына бәйрәм итеп күз алдында тотабыз. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү тармагы хезмәтчәннәре көне уңаеннан 7 октябрь көнне Теләче район мәдәният йортында зур тантана үткәрелде. Биредә агара тармакта эшкәртү сәнәгате өлкәсендә хезмәт куючы райондашларга зур хөрмәт күрсәтелде. Аларга иң изге теләкләрен Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Гөлүс Баязитов, иганәче авыл хуҗалыгы тармагы ветераны Дамир Каюмов һәм район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ралиф Низаметдинов җиткерде. Республика 3 ел элек 2 миллион тонна сөтне җитештерген иде һәм шушы нәтиҗә буенча калган регионнар арасында ил буенча беренче урынга чыкты. Инде бүгенге көндә дә без бу нәтиҗәләрне саклап барабыз. Бүгенге көндә сөт буенча да, ит җитештерү буенча, йомырка җитештерү буенча да нәтиҗәләребез былтырга караганда үсеш белән бара. Инде монда әйтергә кирәк, менә бу барлык бөтен нәтиҗәләр сезнең тырыш хезмәтегез, сезнең оешып эшләгәнлегегез нәтиҗәләре.
Моның өчен зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Тантана барышында район башлыгы Айрат Фатхуллин белән аграр министр урынбасары Гөлүс Баязитов үз чорының легендар савымчысы, социалистик хезмәт герое Гөлпика апа Кәримовага бүләк тапшырдылар. Бәйрәм программасында алдан тәгаенләнгәнчә, чара барышында алдынгы хуҗалыкларны, игенче механизаторларны һәм терлекчеләрне бүләкләү, алар адресына җылы матур сүзләр җиткерү барышында алар өчен Теләче районы үзешчәннәре тарафыннан дәртле җырлар башкарылды. Азактан Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театр артистлары Туфан Миңнуллинның «Без бит авыл малае» дип исемләнгән спектаклен күрсәтте. Алпамыш авылы. Берничә елдан Алпамыш авылы менә шундый булачак. Октябрьнең 1-10 көнлеге традицион рәвештә өлкәннәребезне хөрмәтләүгә багышлана. Бу бигрәк тә 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне булуы белән бәйле. Әлеге дата күп чараларны үз эченә ала. Шуларның иң күңеллесе тормыш сукмагыннан тигезлектә 50-60 ел яне шатлаучы парларны барлау, хөрмәт күрсәтү. Алтын һәм бриллиант туйларын билгеләүчеләр быел район буенча 60 пар исәпләнә. Шуларның 50-се алтын туйларын, 10-сы 60 ел бергә яшәүләрен билгели. Эльвина ресторанында 1 октябрь көнне үткән бәйрәм чарасында әлеге гаиләләрнең 44-те катнашты. Чара һәр вакыттагыча ЗАГС бүлегенең юбилярларының затлы никахларын теркәү белән башланды. 44 пар никахын яңартып, нәкъ 50-60 ел элек тантаналы шартларда гаилә учагын тергезгән мизгелләрен кичерделәр бу көнне. Төрле тармакларда эшләсәләр дә, тормышта төрлесен кичерсәләр дә, бер-берләренә биргән антларын бозмаганнар, тугрылыкны шушы көнгә кадәр саклаганнар, балалар үстергәннәр. Бүген инде аларның игелекләрен күреп гомер итәләр, онык-оныкчыклар сөяләр. Иң зур бәхет чәчкә чал керсә дә, парлап атлау гомер үренә. Алтын никахлар теркәлгәннән соң табын артында әнә шул исемдә бәйрәм кичәсе башланды. Ут сулар кичкән, шатлык кайгыларын күргән. Шулай да бер-берләренә ныклы терәк булып, җан җылыларын тоеп, 50-60 ел бергә гомер йомгагын сүткән бу өлкән Аларны мәртәбәле кунаклар тәбрикләде. Россия федераль салым хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары Данис Шакиров һәм Нияз Аитовлар үзләренең матур теләкләрен җиткерделәр. Һәр парның җәмгыятьтә үзенең лаеклы урыны бар. Гомер юлларында булган һәрбер мизгелне өлкәннәребез хәзер якты бер хатирә итеп искә ала. Бүгенге көндә бер-берсен хөрмәт итеп, булганына шөкер итеп яши бирә. Алып баручылар бәйрәм дәвамында аларның һәр кайсы белән аерым таныштырды. Районыбызның иң өлкән пары Түбән Шытсу авылында гомер итүче Әмин абый һәм Фәүзия Пәгаләвиевлар. Алар быел бергә яшәүләренең 70 елын билгелиләр. Бәйрәмдә катнаша алмасалар да, үз теләкләрен экран аша юллап, олы бүләкне, Коръән китабын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановка әманәт итеп әйтеп тапшыруны йөкләделәр. Ул үз чиратында бүләкне кичәнең яшь пары 21 июльдә үз никахларын рәсмиләштергән Байлар Сабасыннан Илсаф һәм Ангелина Султановларга тапшырды. Әлеге кичә дәртле җырлар, гармун моңнары белән үрелеп барды. Ахырдан алтын парларга истәлекле бүләкләрен, изге теләкләрен үзләре эшләп чыккан оешма предприятие җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, балалары, онык-оныкчыклары да җиткерде. Өлкәннәр көне уңайыннан Байлар Сабасында һәм Шәмәрдәндә көзге ярминкәләр дә гөрләде. Халыкка көнкүрештә кирәк булган авыл хуҗалыгы продукцияләре, товарлар тәкъдим ителде. Бүген бездә ярминкә, кала күрмәгез читтә, нәрсә кирәк бар да бар, соңга калма, кил дә ал дип халык шагыйре Фәнис Яруллин да язып калдырган. Чыннан да көзге ярминкә Сабада бик мулдан оештырылган һәм анда бар да бар иде. Районыбыз авыл хуҗалыклары, Сабаның үзендә эшләп килүче җитештерү оешма предприятие коллективлары, фермерлык хуҗалыклары, шәхси эшмәкәрләр, күрше районнардан килеп сәүдә итүчеләр дә үз товарларын алып чыкты. Күңелең нәрсә тели, кил дә ал гына диләр мондый вакытта. Сабалылар ярминкәләрне бик ярата. Сатып алучыларны исә биредә иң элек КамАЗ рулоны белән салам печән, лесхоз утынлык агачлары каршыла. Аннан соң сәүдә рәтләрен, хуҗалыкларның ашлык тулы машиналары, үз йортларында җитештергән товарларын, бәрәңге, ите, сөте, алардан ясалган ризык, колбаса, казылык, йомырка, яшелчә, татлы баллы пешкән ризыклар, гөлләр, чәчәкләр, куаклар һәм башка бик күп төрдә товар, продукция, көнкүреш әйберләре тулыландырды. Шул ук вакытта халыкны кайнар ризык, пылау белән дә сыйладылар. Кеше ашлык, бәрәңге сатлы шәрәтләрдә күбрәк кайнашты, терлек итенә дә сорау зур булды. Менә ярмаркага чыктык, әйберләр алдык.
Özümüzge gerekli bütün нәрсәне de aldık. Yarmarka bilgiyle. Bu yasaganlar bitmişi. Görmeyen kişilerin de şusunda göreceksin, çarşasın. Yıl boyu görüşmeyen kişiler birinde çarşına yarmarkayı geleyim oldu. Şastı yasantırsalar da bir giybetle buraya. Ярминкәдә бәяләрнең тешләмәве дә халык күңеленә хуш килде. Ассортимент зурлыгы, сойлап алу мөмкинлеге дә сатып алучыларда канәгатьлек уятты. Ел сайын 1 октябрьдә бөтен илебез халыкара өлкәннәр көнен билгеләп үтә. Теләче районында да өлкәннәр көне ел сайын зурлап уздырыла. Бәйрәм чараларында өлкән буын вәкилләре үзләренең чордашлары белән күрешеп, аралашып, ял итеп кайталар. Татарстан Республикасы ветераннар советы рәисе Хабир Иштираков Теләче районының ветераннар йортында булды. Ул бу көнне җирлекләрдә эшләп килүче ветераннар советы җитәкчеләре белән аралашты. Очрашуда Олы Норсы авылыннан 99 яшьлек сугыш ветераны Алексей Писарев та катнашты. Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин үз чыгышында өлкәннәргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Иң мөһиме сезгә саулык, сәламәтлек телисем килә. Һәрбер хезмәт иясе өлкәнебез, ветераннарыбыз кайсы гына өлкәдә эшләсәгез дәген сез үзебезнең яшь буыныбыз өчен, киләчәгебез өчен өлге булып торасыз. Үзегезнең хезмәтегез белән, тормыш алып баруыгыз белән сезгә бик зур рәхмәт. Якшәмбе иртәсе сәгать иртәнге 7. Саба үзәгендәге солдатка аш табында зур җанлылык сизелә иде. Шушы көннәрдә Теләче һәм Саба районнарыннан махсус хәрби операциядагы егетләргә гуманитар ярдәм җибәрелде. Районыбызда яшәүче волонтерлык эше белән шөгыльләнүчеләр инде күптән аяк өстендә. Атна ахырында Сабадан солдатларыбызга 6 машина гуманитар ярдәм китте. Көн итәр өчен нәрсә кирәк бар да бар монда. Штабта эшләүче хатын-кызлар һәр нәрсәне җайлап килеп, бәйләп машинага тутырырлык итеп эшләп куялар. Люция Нәбиуллина, Фәния Латыпова, Әнисә Гафарова, Фәнзия Хайбиева һәм башка бик күпләр биредә көн саен хезмәт итәләр. Фәнзия ханымның улы да, кияве дә махсус хәрби операциядә. Балалары өчен җан атып, борчылып йөри ул. Барысы да сау гына була күрсеннәр. Яу кырындагы егетләребезгә Теләче районыннан да чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Озата баручылар рәтендә Теләче район башлыгы Айрат Фатхуллин, Теләче һәм Саба районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров та бар. Чираттагы гуманитар ярдәмнәр әзерләнде. Бик зур рәхмәт районыбыз халкына, үзебезнең оешма предприятиеларга, организацияларда эшләүче үзебезнең районыбыз халкына, шулай ук якташлар җәмгыятенә һәм инде менә бу ярдәмнәрне әзерләгән үзебезнең волонтер апаларыбызга, егетләребезгә, Алла бирсә исән-сау бу ярдәмнәрне үзебезнең егетләргә матур итеп алып барып тапшырырга насыйп булсын. Иң мөһиме күкләребез аяз булып, егетләребез гаиләләр янына исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Biz endi bilganingizcha oy sayin bizning istiqbolda qatnashayotganlarga gumanitardan bo'shab turamiz. Bugun da endi mana bugun shiratqa gumanitar diyor әзірлік бар енді. Biz endi planlashtirgan yerinde har bir Lugansk, Donetsk, Kherson, Zaporojyega егеттерге гуманитар тапшырып кайтырга енді. Тырышабыз енді шоуларга күбрәк стройматериал сыйлар булуымыз көндә енді. Жылы киемнәр алган енді менә бар енді водокопталар дип әйтәм енді. Тепловизорлар да бар. Шуларны Алла бирсә, исән-сауына барып, бер ат машина әйләнеп кайтырга дип планлаштырып торабыз. Алла бирсә. Егетләр собысыннар енді. Безнең җавам гуманитар ярдәм аларга бик ярдәм итсен. Барлык булышкан кешегә бик зур рәхмәт. Рәис Нугаевка рәхмәт, Рагиловичка рәхмәт. Вакытларны сараган әйберләрне күрсәтәләр. Булган өчен ташлаганча инде бик кыйбатлы гына алып бирәләр. Бик зур рәхмәт аларга. Һәм инде егетләр исән табылып, безнең туганнарына исән сауларга кайтырып шанып калабыз. Бик зур рәхмәт барыгызга. Шунысы сөендерә, барган сайын йөк төялгән машиналар саны арта. Бу инде егетләргә битараф булмаган халыкның хезмәте. Теләчедән бик күп төзеш кирәк яраклары, УАЗ машиналары, генераторлар, феннар, пилотсыз очу аппаратлары, күп күләмдә маскировка шелтәрләре, машиналарга запас частьлар, медицина кирәк яраклары, кышкы киемнәр, ашау-эчү белән 180 егеткә исемле 250, шуңа өстәп көндәлек кирәк әйберләр белән 500дән артык коробкалар тутырылды. Яу кырындагы егетләр исән-сау булып, тиз арада туган якларына әйләнеп кайтсыннар иде дип телибез. Районыбыздагы солдатка аш табы махсус хәрби операциядагы ир-егетләребезгә ярдәм итү өчен өзлексез эш алып бара. Волонтерларыбыз, олы йөрәкле якташларыбыз ярдәме белән гуманитар ярдәм әзерләнә. Аларның эшчәнлегенә республикабызда да югары бәя бирәләр.
Шушы көннәрдә Татарстан Республикасының Диния нәзарәте идарәсенең хатын-кызлар белән эшләү бүлеге җитәкчесе Наилә Җиһаншина җитәкчелегендәге делегация Соба районында булды. Казан кунаклары иң элек Соба үзәгендәге солдатка аш штабына килделәр. Аның эшчәнлеге белән таныштылар. Биредә нәкъ менә иртәгесе көнгә солдатларга гуманитар ярдәм узатылырга тиеш иде. Штаб тулы ящикларга тутырылган азык-төлек, кием-салым, урын-җир әйберләре. Волонтерлар Фәния Латипова, Әнисә Гафарова, Люция Нәбиуллина, Фәнзия Хәсбиевалар тиз-тиз килгән әйберләрне тәртипкә салалар, ерак юлга әзерлиләр. Штаб җитәкчесе Гөлнара Фәтхрахманова исә кунакларга махсус хәрби операция башланып, бүгенге көнгә кадәр эшләнгән эшләр хакында сөйләде. Районның барлык волонтерларына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Волонтерлык эшенә керешергә бер кайчанда соң түгел, яу кырындагы солдатларыбызны игътибарсыз калдырмыйк диде ул. Казаннан килгән Наилә ханым Җиһаншина да безнең волонтерларга соклануын белдерде. Бу ризыклар, бу әйберләр, бу мөхәббәт белән хәзерләгән һәрбер нәрсә аларга көч исти. Аларга шундый көч бирә. Алар инде менә мине анда яраталар, мине өйдә көтәләр, минем өчен кайгырталар дип, яңадан олы көч белән ватаныбызны яхшырак, тагын да яратыбрак саклыйм. Аннары алар район үзәгендәге тынычлык һәм җәмигъ мәчетләрендә булдылар. Төшке аштан соң Сабантуй спорт комплексының зур залында районыбызның барлык волонтерлары өчен Коръән мәҗлесе үткәрелде. Эчтәлекле вәгазь, Коръән сүрәләре тыңлап, илгә көнгә бар җиһанга рәхмәтләрен әйтеп дуга кылдылар. Аннары бергәләшеп фотога төштеләр. Волонтерлар оештыручыларга зур рәхмәт әйтеп таралды. Саба районы халкына ведомствода хезмәт итү турында сөйләү өчен Росгвардияның агитация автобусы килде. Теләге булучылар вакансиялар, кандидатларга таләпләр һәм ташламалар турында белә алды. Росгвардияга хезмәт итү акциясе кысаларында теләгән һәркем вакансиялар турында белә, бронежилет киеп карый, махсус чараларны өйрәнә һәм гамәлдәге хезмәткәрләр белән аралаша алды. Төп максат яшьләрне Росгвардиядәге хезмәт ача торган мөмкинлекләр белән таныштыру дип аңлаттылар оештыручылар. Сегодня нас посетил агитационный автобус для привлечения сотрудников в ряды Росгвардии. Эти ребята ездят по всей республике. Работа в Росгвардии – это прежде всего правопорядок и защита прав свобод личности граждан. Каждый может быть частью нашей команды. В рамках акции «Агитационный автобус» мы посещаем районы нашей республики, ищем, агитируем молодых людей, приглашаем к себе на службу в ряды Росгвардии. Предъявляем требования: возраст кандидата от 18 лет, отсутствие судимости, образование 11 классов или 9 классов плюс среднее профессиональное образование. Предлагаем ежегодно оплачиваемый отпуск от 40 дней, есть возможность получить высшее образование. Работа в Росгвардии – это обеспечение правопорядка и охрана наших граждан. Поэтому добро пожаловать в наши ряды. Будем рады вас видеть. Мондый күчмә чаралар Росгвардияга потенциаль кандидатлар белән турыдан-туры аралашып, республиканың иң ерак почмакларында да яңа хезмәткәрләр табарга ярдәм итә. Узган атнада Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты иҗтимагый оешмасы Саба муниципаль районы җирле бүлекчәсенең идарә утырышы үтте. Киңәшмәдә Бөтендөнья Татар конгрессының башкарма комитет рәисе урынбасары Ирек Шарипов, район башлыгы Рәис Миңнеханов, мәгариф, мәдәният бүлеге җитәкчеләре, клуб мөдирләре, татар теле һәм әдәбияты укытучылары катнашты. Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты иҗтимагый оешмасы Саба муниципаль районы җирле бүлекчәсенең бюро составына керүчеләрнең докладлары тыңланды. Чыгыш ясаучылар татар теленең районыбызда зур урын алып торуын ассызыкладылар. Үткәрелүче чараларның саф татар телендә булуы һәм милли төсмер алуы турында сөйләделәр. Киләчәктә уздырылачак чараларны тагын да сыйфатлы үткәрү максатыннан фикер, тәкъдимнәр дә яңгырады. Bir gündəginə o məsələlər şişirmək, biz vasıqlarımızdan ötək, özümüzdən tatarlarımızla rahmanlarına ateş.
Чыгышлардан соң Бөтендөнья Татар конгрессының башкарма комитет рәисе урынбасары Ирек Шарипов Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты исеменнән татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә башкарган хезмәтләре өчен райондашларыбызга рәхмәт хатлары тапшырды. 5 октябрь көнне мөгаллимнәр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп узды. Шул уңайдан Теләче районы мәдәният йортында матур кичә үткәрү гадәткә керде. Мөгаллимнәрне Алан урта мәктәбе укучылары каршы алды. 3нче номерлы бакчада тәрбияләнүчеләр аларга җыр бүләк итте. Мәдәният йорты фойесындагы күргәзмәләр ветеран укытучыларга багышланган иде. Шулай ук мәктәптә элек кулланылган һәм безнең заман әсбаплары да үз урынын тапкан. Ә инде сәхнә түрендә хезмәт алдынгылары бүләкләнде. Аларны бәйрәм белән район башкарма комитет җитәкчесе Илнур Хамидуллин, аның урынбасары Динар Гыйниятуллин, Теләче муниципаль район советы аппарат җитәкчесе Илдар Мөбинов һәм районның мәгариф бүлеге җитәкчесе Наталья Карпова котлады. Икшермә кадет мәктәбе базасында лазертак хәрби тактик уеннары үткәрелде. Әлеге чара яшьләр үзәгенең иңне-иңгә проекты кысаларында уздырылды. Алар әлеге проект белән республикада 1 миллион сум күләмендә грант отуга иреште. Әлеге суммага лазертак уенын үткәрү өчен кирәк яраклар алынган. Чарада районыбыз мәктәпләреннән җыйналган командалар гади генә әйткәндә яу кырында үзләренең көчләрен сынадылар. Әби бабайлар чорыннан калган мылтыкларны заманча кораллар алыштыра. Лазертак та нәкъ менә шуларның берсе. Куркынычсыз инфракызыл нурлар ярдәмендә укучылар үзләренең көндәшләре белән көрәшә. Уенчылар маңгаендагы бәйләүчләргә нурлар эләккәч алар сигнал бирә. Ә яраланган яки үлемгә дучар булган уенчылар өчен запас патроннар каралган. Уен ике команданың берсе яу кырыннан чыгып беткәнче дәвам итә. Катнашучылар шулай ук автомат сүтеп мылтыктан түзәтү, турникта тартылу буенча да осталыкларын күрсәтте. Әлеге уеннар хәрби хезмәткә әзерлек буенча башлангыч булып та тора диләр чараны оештыручылар. Нишан кораллар лазертак дип атала, чөнки алар лазер формасында берсе-берсенә каршы үзләре белән командны шушы әйтегенде яу кырында катнашалар. Бу инде безгә хәрби тактиканы бирә. Biz моны шушы җиңүнең 80 еллыгына багышлап эшләдек. Һәм инде менә шушы команда белән бергә шушы проектны отып чыгып 1 миллионлык грантка лаек булдык. Һәм аңа Россиядагы иң соңгы дип әйтергә кирәк модель булган лазерный автоматлар алынды. Ярыш нәтиҗәләренә килсәк, беренче урынны Икшермә кадет мәктәбе яулады. Икенче урында Шәмәрдән лицее, өченче урынга авыл мәктәпләрен берләштергән Волки командасы урнашты. Чаңгы роллерлар чаңгы спортының җәйге төре. Аны тәгәрмәчле яки җәйге чаңгы дип тә атыйлар. Хәзер кыш җиткәнен көтеп утырасы юк. Тәгәрмәчле чаңгыларыңны эләктерәсең дә трассага йөгерәсең. Тренерлар сүзләренчә, роллерда шөгыльләнү гадәти чаңгыга караганда шактый авырга төшә. Әлеге спорт түрендә даими күнекмәләр ясау кемгә нинди нәтиҗә китергәнлеген узган атнада районыбызның Аргамак картодромында ачыкладылар. Узган шимбәдә тәгәрмәчле чаңгыда шуарга яратучылар Савадагы Аргамак картодромына ашыкты. Биредә Татарстан Республикасы көненә багышланган ачык район-ара беренчелегенә ярышлар булып узды. Яшел Үзән, Балтач, Кукмара, Теләче, Саба районнарыннан, Нократ аланыннан 200-гә якын спортчы җыелган иде. Көнедә нәкъ менә ярышлар үткәрү өчен заказ биргән кебек кенә. Җылы, кояшлы, матур көзге көн. Ярышка барырга әзерләнүчеләр дә җәйге форманы салмаганнар иде әле. 2015 елгы һәм аннан да өлкәнрәкләр берәм-берәм старт сызыгына басты. Тәгәрмәчле чаңгыда шуучылар билгеләнгән араны күз ачып йомганчы килеп тә җиттеләр. Кукмарадан Хәнифә Хәбибрахманова, Балтачтан Алина Газимовалар яшьтәшләре арасында беренче урынны яулады. Сабадан Әнвәр Шакирҗанов, Рияз Тимиргалиевлар малайлар арасында призлы урыннарны яулады. 2011-2012 елгы яшүсмерләр арасында Сабадан Аяз Хәсбиуллин, 18-30 яшьлек спортчылар арасында Фәридә Рәхимова, 31-44 яшьлекләр арасында Алия Мөбәрәковаларга тиңнәр булмады. Өлкәннәр дә сынатмады. Кукмарадан Илфар Саляхов, Нократ аланыннан Александр Ваниевлар тәгәрмәчле чаңгыда үз яшьтәшләре арасында беренче урынга чыктылар. Сезнең башында менә чаңгы спорты белән шөгыльләнүчеләргә Саба районында бүтән мөмкинлекләр тудырылган дип әйтергә кирәк. Чаңгы спортын битендә бүтән кеше кышкы спорт түре буларак күз алдына китерә. Бүгенге көндә чаңгы спорты белән менә тәгәрмәчле чаңгыларда шуырга мөмкинлек бар. Сабада, Измәдә, Илебәрдә дип әйтергә кирәк. Һәм инде кыш көне дә шуырга трассалар бар. Шуны тулай мөмкинлек әйткәндә чаңгы спорты белән ел дәврендә шөгыльләнергә мөмкинлек тудырылган. Инде менә шу мөмкинлектән файдаланып, районыбызда
республика, дөнья күләм, Рәсәй күләм чемпионнар әзерли алсак әйбәт булыр иде. Менә төп максатыбыз безнең шул. Атна информацион программасын шушының белән тамамлыйбыз. Ә инде бу якшәмбедә билгеләп үтеләчәк авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне белән чын күңелебездән шушы тармакта эшләүче һәркемне һәм бүгін инде лаеклы ялда булган тармак ветераннарын котлыйбыз. Хезмәтегез игелекле, киләчәктә дә армый-талмый эшләвегезне, саулык, сәламәтлек, тормышыгызда, хезмәтегездә уңышлар, гаиләләрегездә иминлек телибез. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз, ялларыгыз тыныч үтсен.